Каримова Рузания Азимжановнаны 80 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан Ерак Рязань шәһәреннән оныгы Галия, тормыш иптәше Рәшид, балалары Рамазан һәм Камила котлыйлар. Бүген без шатлыклы сәламебезне зур Чиркли авылына юллыйбыз. Иртә торып Аллага шөкер дидек. Әбиебезнең гомере авыр балачак еллары, аннары бала югалту, ирен бакылыкка озату белән уралган булса да, ул һаман күңел кирлеген югалтмый яши. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер күзләренә килеп җитсә дә, әбекәйгә күз тимәсен әле. Һаман да без дип борчылып, һәрберебез турында кайгыртып яши. Ярый әле син бар әбекәй. Тормышыбызның нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Туган көне бүген әбиемнең, күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, җыерчыклы йөзе, чәчләре шал, аппак булса да. Рәхмәт әби, балаларыңа гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әбиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең балаларыңны кеше итеп, ул рәхмәт барсы өчендә. Әбекәебез, син гомерең буе гаилә, балаларым дип яшәдең. Хәзер инде оныкчыкларың өчен янып яшисең. Кадерлебез, сабырлыгың, киң күңеллелегең, безне һәр вакыт аңлавың өчен ихластан рәхмәт сиңа. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Балалар, оныклар янәшәсендә бәхетле картлык кичерергә язсын сиңа. Сау сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Көннәр, айлар, еллар үткән саен, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман, якты бер нур синең гомерең. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Хөрмәтле Рузания Азимжановна, музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз һәм гомер көзегезне, бала оныкларыгыз, туган кардәшләрегез янәшәсендә бик бәхетле булып уздырырга язсын дибез. Картлыкка бирешмәгез, йөзегездән елмаю бер дә китмәсен. Бәйрәмегез котлы булсын. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin. Siyən yarın, balaların kirək sina, dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin. Birge günler yemeli, bir tabında aşlar bigirek temeli.
Her vakıtta yakınlarının şad bizlerin ile gel küresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge dilerle düresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge dilerle düresi bekletlerge